Районның яшьтәше булган Маяк гәзите 86 ел эчендә данлы юл үтеп, бүген Илеш халкының яраткан басмасына әйләнде. Гәзитнең үсеше әлбәттә районныкыннан аерылгысыз. Ул Илештәге барлык вакыйгаларны яктыртып баручы төп ел язма. Үткән тарихына күз салсак, ул 1935 елның 12 мартында Җиңү таңы исемендә беренче редактор Шәрәфи Шаймарданов җитәкчелегендә чыга башлый. Татарстан, Башкортстан республикаларында киң билгеле булган шагыйрьләр Роберт Миңнуллин, Ринат Хәйри Маякта журналистика серләренә төшенеп каләмен очлаган. Үткән 86 ел эчендә гәзит үз йөзен булдырды, үсте. Бүген Маяк татар-рус телләрендә атнасына 2 мәртәбә чыга. Предприятие белән 2009 елдан Рөстәм Хисаметдинов җитәкчелек итә. Биредә тупланган хәбәрчеләрнең, тәрҗемәчеләрнең, барлык башка хезмәткәрләрнең бердәм тырышлыгы, үзенчәлекле иҗади карашы белән Маякның яңа саннары барлыкка килә һәм укучыга җиткерелә. Нәкъ шушы басма ярдәмендә без районыбыз уңышлары хакында, төрле оешма предприятиеләр эшчәнлеге, илешлеләрнең матур гамәлләре хакында беләбез. Бүген 13 гыйнвар Русия матбугаты көне билгеләнә. Шул уңайдан хөрмәтле коллегаларыбызны, барлык маякчыларны ихлас тәбрик итеп, аларга ныклы сәламәтлек, иҗади уңышлар, бәхет һәм шатлыклар телисе килә. Һөнәри эшчәнлегегез көн саен илһам, яңа идеялар алып килсен. Иҗат юлыгызда кызыклы, лаеклы шәхесләр, рәхмәтле гәзит укучылар гына очрасын. Һәр яңа көн сезгә бары шатлык кына китерсен. Маяк тагы күп еллар илешлеләрне туплаучы, яңа эшләргә әйдәүче, яхшы башлангычларга юл күрсәтүче зур көч булып калсын.